Һаумыгыз, эфирда яңылыктар, студияла Лилия Дилбаева. Сибайда тегү фабрикаһы асыу буенча кәңәшмә үтте. Яңа производствоны асыу өчен бүгендә нөктөгенчеләр талап ителә. Киләһе язмабыз ошо хакта. Яңа производствоны асу буенча фикер алышуда кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов, Мәләвез калаһыннан Ликом яуаплылыгы сикләнгән яңгыяты директоры Алексей Беспамятнов, кала хакимияте башлыгы урынбасары Сергей Озерцов, район ара халык мәшгульлеге үзәге директоры Руслан Хабиров, югары һәм урта махсус белем бирү учреждениелары җитәкчеләре катнашты. До этой встречи уже заранее были проработаны имеющиеся свободные площади под организацией фабрики. Бұл осрашуға кадәр электән буш торган майдандарды фабрика урынлаштыру өчен карап сыктык. Бөтәһе 5 вариант тәкъдим ителде. Шуларның икәүһендә тегү фабрикаһы асу мөмкинлеге бар. Фабрика булдыруда иң мөһиме кадрдар. Җитмәһә калла элек эре тегү фабрикаһы эшләгән, тимәк бул өлкәлә тәҗрибә бар. Әлбиттә, эшебездә яңа технологиялар, яңа корылмалар кулланасакбыз. Эшебез премиум класслы әйберләр тегүгә корыласак. Еңел сәнәгать юнәлешендә белемдәре булмагандарга укыту предприятие исәбеннән узгарыласак. Теләгәндәр бүгендән резюмеларын кала хакимиятенең икътисад бүлегендә һәм район ара халык мәшгульлеге үзәгендә калдыра ала. Фабриканы асу датаһы белгечләр йыйгандан һуң билдәләнәсәк. Сегодня прошла замечательная встреча. Мы говорим, это очередная встреча. Бүген эшлекле осрашу үтте. Быга кадәр дә без инвесторлар менән бернисә күрешеп һөйләшүләр алып бардык. Хатта осрашу секторында вакансиялар ярминкаһы үткәрдек. Тегү фабрикаһы Восток сервис халык ара компаниялар төркеменә инә. Бүгенге көндә был компания шәхси хаклану әйберләре, бирсәткә, битлектәр тегү менән шөгыльләнә. Сибайда асыласак фабрикала төбәктә талап ителгән әйберләр тегү каралган. Бында тәҗрибәһе булган хезмәткәрләр, ошо юнәлеш буенча белем алган студентлар, гомумән эшләргә теләге булгандарның барыһы ла эшкә кабул ителәсәк. Тегү фабрика проекттан кала халкы күптән көтте, чөнки күптәргә эш урыннары булдырыла, югары эш хакы вәгъдәләнә. Шуныһы куанычлы, Сибай урта махсус уку йортлары һәм Сибай институтының әйберләрне конструкторлау һәм модельләштерү бүлеге студентларына укуды тамамлагач та алыфка сыгып китеп һөнәре буенча эш эзләргә туры килмәячәк. Гөлдар Кадаева, Татьяна Гурцова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Сибай калаһында сәламәтлек һәм озын гомерлек йылы секторында Рәсәй саңгы юлы бөтә Рәсәй узышы үтте. Күмәк сарала Сибайдан тыш Урал аръягы райондарынан да спорт һәүәсләр катнашты. Дөйем алганда бу көндә 1000 ярымдан ашу кеше саңгыга батты. Мәктәп укучылары, уку йортлары студентлары, предприятие, оешма, учреждение хезмәткәрләре, спорт ветерандары сәмле ярышка бердәй кушылды. Саңгы юлында бөтәһе 11 удыш оештырылды. Иң беренче булып ВИП удышта кала хакимияте, учреждение, оешма, предприятие итәкчеләре йөгерде. Икенче булып сәламәтлек мөмкинлекләре сикләнгәннәр стартка басты. 18 яшькәчә балалар айрым ярыша, унан өлкәннәрдә үз яшьтәшләре менән удышты. Һәр елдагыса спорт ветерандары әүдемлек күрһәтте. Улар йөгергәндә барыһы ла зур кызыксыну менән күзәтте. В этот день бежит вся Россия, в том числе и мы, наш город. Сибайдар кышкы спорт төрләрен ярата. Хоккей, коньки, саңгы удышы һәр вакыт ойканышлы үтә. Был юлы ла мәдәният һәм ял паркы гөрләп тора. Урал аръягының Әбиялил, Хайбулла, Учалы райондарының килүчеләр бар. Елда йөгергәндәр, сарага быел гына кушылгандар да байтак. Кемдер тираттагы медалын алырга теләй, бәгъзеләр көстәрен һынап карай. Аралашу өчен таныштары менән осрашырга икүселәр дә юк түгел. Шуны куанычлы, барыбызды ла спортка һөю берләштерә. Кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов саңгыга 6 яшьлек улы Арсланды ла бастырган. Ул ярыштың иң яшь саңгысыһы буларак та билдәләнде. Саңгыла 2 сакрымды үтә алуы менән горурланам. Лаяклы алмаш үтә дип куанды Рөстәм Әхмәткәрим улы. 25 яшьлек спорт ветераны Әхмәт Юнысовтың һаман да сафта булуы хукландыра. Уның өчен билдәләнгән арауыкты үтү берни тормай. Әхмәт Барит улы бала сагыннан алып ошо көнгәсә атап әйткәндә 70 елдан ашу калала узгарылган бер генә саңгы удышынан да ситтә калмаган. Саңгы юлын уңышлы үтеп стартка инүчеләрдә дус иштәре, остазлары, кыстыбый һәм башка тәмлекәстәр имбир сәйе менән каршы алып торды. Көз дәрт бирүче ризыктар менән хыйлауды тормыш адыгы мәрхәмәтлек фонды әүдемчеләре оештырды. Калала саңгы ярыштары дәвам итә. 20 февральдә Шулук Мәҗит Гафури исемендәге мәдәният һәм ял паркында махсус урта һәм югары уку йортлары студентлары өчен саңгы удышы үткәрү каралган. Патриотик тәрбия айын, арм-рестлинг, милли көрәш, уктан ату ярыштары тамамлаячак. Был ярыштар 26 февраль көне Бөркет физкультура һауыктыру комплексында үтә һәм унда һәр теләгән кеше катнаша ала. Гөлдар Кадаева, Татьяна Гурцова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен.
15 февральда Афганстанда Совет гаскәрләрен сыгаруга 32 ел тулды. Ошо уңайдан Сибай калаһында Афган һугышында һәлак булгандарды искә алып, локаль хәрәкәтләрдә катнашучыларга арнап куелган һәйкәлгә сәскәләр һалынды. Совет гаскәрләрен Афганистанга индерү 1979 елның 2 октябрында Афганистанның Халык демократик партиясына нигез халусы Нур Мухаммад Таракиҙы үлтереү сәбәпсе була. 1979 елның 12 декабрында КПСС Үҙәк комитеты Политбюроһы рәсми рәүештә Афганистанга гаскәр индереү һәм Советтар союзы тарафынан был дәүләткә хәрби ярдәм күрһәтү турыһында карар кабул итә. Тәүге совет частары Афганистанга 1979 елның 25 декабрында генерал-лейтенант Юрий Тухаринов командованиеһендәге 40-нчы армия составына индерелә. 1982 елда СССР һәм Америка Кушма Штаттары властары Афганистанның эшке эшләренә катылмау турыһында һөйләшеп килешә. 1982 елның майында Совет гаскәрен Афганистан сыгарыл башлана. Ул 1989 елның 15 февралендә тамамлана. Афган һугышы безнең республикабыз өсөн дә эҙһеҙ үтмәй. Унда Башҡортостандың 9,000 ярымдан ашыу кеше катнаша. Шуларҙың 343-һе яу яланын әйләнеп ҡайтмай. Сибайда %25 Афганистанда булган егеттәр. Бу ердә үзем катнашалар. Мына бүген шуга 32 ел мына Афганистанга бүген шуга мына безнең памятникка килдек. Бунда үзебезнең шул Афганистанда булган егеттерде, мәрхүм булган егеттерде шунда искә алып үзебезнең не уйнаса шунда ерлеген. Мин 1981 елда шу Сибайдан Повестканан Уфага киттеләр. Прибалтикала пограничниктар учуп кала үттүм ярты ел. Шунан Средняя Азиясы Түркмения алып киттиләр. Ул мәлдә пограничник войска секретный войска алды. Мен бул 22 ел январь айында бездә Афганистанга колоннаны индек. Сибай ҡалаһында Афган һуғышында ҡатнашҡан 125 яугир интернационалист йәшәй. Улар араһында ҡатын-ҡыҙҙар да бар. Гүзәл заттар унда шәфҡәт туташы табип булараҡ госпиталдәрҙә хеҙмәт иткән. Бер яҡташыбыҙ Павел Калачев интернациональ бурысын үтәгәндә батырҙарса һәләк булған. Уның исеме ҡалабыҙ урамына бирелеп, белем алған 9-нчы лицейға таҡтаташ беркетелеп мәңгеләштерелгән. Был саралар әлбиттә мөһим, сөнки белергә тейешбеҙ ошо был Афган һуғышы тураһында ла. Бөйөк Ватан һуғышынан һуң килә был Афган һуғышы бит инде. Кемдәр унда һуғышҡан, кемдәр ҡайҙа булғандар, нисә йыл барған был һуғыш һәм быйыл һуғышҡа нисә йыл һәм башҡа бының турала белергә һәм онотмаҫҡа тейешбеҙ. Традицион рәүештә 15 февраль көнө ул һәләк булыусыларға хәтер алыу ғына түгел, иҫән-һау әйләнеп ҡайтыусыларға тәрән ихтирам һәм рәхмәт белдереү ҙә. Йәшләй генә һуғыш ғәрәсәтенә барып ингән егеттәребеҙ батырлыҡ өлгөһө, Бөйөк Ватан һуғышы ветерандарына лайыҡлы алмашсы. Байрас Байбулов, Гүлдәр Ҡадаева, Лилия Әҙелбаева, Радмир Иҫәнғолов, Леуф Карпов, яңылыҡтар өсөн. Ошоның менән яңлыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙе бәйләнештәр Instagram һәм YouTube каналда ҡарарға онотмағыҙ. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.